الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد من صلى وصام اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد من قعد وقام صل وسلم عليه وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكتك المقربين وعلى أهل طاعتك أجمعين من أهل السماوات والأرضين وارحمنا واحشرنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Барча галәмнәрнең Раббысы булган, барлык мәхлукатларны тәрбияләп торучы Аллаһ исеме белән башлыйбыз. Аллаһы Тәгалә күңел түреннән килгән хәмдү сәнәләребез, шөкерләребез булсын. Галәмнәргә рәхмәт өчен җибәрелгән, үзенең холкы, әдәбе белән безгә мисал булган сөекле пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлламгә әйтелгән салават шәрифләребез, сәламнәребез ирешсен. Мөбарәк булсын җомга көннәребез. Ике җомга арасында вафат булган кардәшләребезнең Аллаһы Тәгалә рухларын шат кылсын. Ике җомга арасында дөньяга килгән сабый балалар тәүфик, истикамәт белән килгән булсын. Ике җомга арасында биргән садакаларыбызны Аллаһы Тәгалә кабуллардан кылса иде. Авыраган кешеләргә Аллаһы Тәгалә хәерле шифалар бирсә иде. Иманда, исламда булган кардәшләребезгә тагын да ныграк иман бирсә иде. Иманда, исламда булмаган кешеләргә һидаят, нур, истикамәт бирсә иде Аллаһ Тәгалә. Авыруларга шифа, өйләренә тыныч, имин, сау, сау сәламәт булып кайтырга насыйп әйләсә иде. Әмма бәгъд. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Кадерле дин кардәшләрем, бер аятны сезгә укыйсы килә инде. Ул да булса Майда сүрәсенең бер аяте. Менә анарга бик ныграк карасак, Алла бирсә, бик күп файда ала алабыз шул нидән, шул аяттән. Монда бигә Аллаһ Тәгалә әйтә, әстәгыйзу билләһ, я әйюһәлләзина аману ман яртадда минкум ан динихи фәсәүфә ятиллаху биқаумин юхиббухум ва юхиббунаху أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. Димәк, монда Аллаһ Тәгалә әйтә: Я әйюһәлләзина аману. Димәк, эй сез мөминнәр, Аллаһ Тәгалә мөминнәргә, мөселманнарга мөрәҗәгать итә. Мән яртадда минкум, димәк, кем икән сездән диненнән чыкса, мән яртадда, димәк, иртид, муртад булса, диненнән, фәсәүфә ятиләһу, шуннан соң ди, Аллаһ Тәгалә бер кавымны алып килә дигән. Ул аларны ярата, шул кавымны, һәм шул да кавым, шул кешеләр Аллаһ Тәгаләне яраталар. Димәк, монда Аллаһ Тәгалә безгә әйтә: без иман китерәбезме, китермибезме, аның кушышканча эшлибезме, эшләмибезме? Аллаһ Тәгаләгә анардан файда да, зыян да юк. Ул безгә генә кирәк. Кылсак, безнең бәхетебез. Кылмасак, Алла сакласын, ул бик зур начар нәрсәгә сәбәп булып тора. Шунда ук Аллаһ Тәгалә әйтә: юхиббунаху, димәк, аны ярата торган кавымны алып килә. Һәм дә нинди ул кавым була? Әзилләтун алал муъминина. Димәк, шундый кавым була ки, алар башка мөмин кешеләргә тыйнак булалар. Шул башка мөмин кешеләргә карата тыйнак булалар. Димәк, йомшаклык белән караучылар. Алил кафирина, аиззатун алил кафирина һәм дә кафирләргә, яисә мусульман булмаган кешеләргә нык ныклык белән караучылар. Теге ныклык, катылык белән. Ләкин монда без шулай карасак, без киресенчә эшлибез. Без мөминнәргә карата йомшак булырга тиешбез, тыйнак. Ә мөмин булмаган кешеләргә карата каты булырга тиешбез, үз сүз, үз сүз, үз сүздә булырга тиешбез. Менә ничек бар, шулай эшлибез дип. Ә без киресенчә. Мөмин, мөселман булмаган кешегә без йомшаклык белән карыйбыз. Ә мөмин кешегә, мөселман кешегә без катылык белән карыйбыз. Ә бит. Шундый нәрсәсе бар. Юҗаһидуна фи сәбилилләһ. Димәк, алар Аллаһ юлында тырышлык күрсәтәләр. Һәммәбез тырышлыкны күрсәтә алабыз хәзерге дә вакытта. Кемдер эштә, кемдер хезмәттә. Менә син живой доклад бул. Сиңа кешеләр карасыннар, синнән үрнәк алсыннар. Ләкин безнең вакытта бит киресенчә була. Карыйлар, карый, бу сакаллы мужик машинадан кычкырып нитә, сүгенеп. Ул яхшы үрнәкме, юкмы, без аны бит уйларга тиешбез. Ул турында бит Аллаһ Тәгалә әйтә. Вәлә яхафуна ләүмәтә ләим. Кешеләрнең шелтәләүләреннән курыкмыйлар. Без нитәргә кирәк? Карарга тиешбез. Без шелтәүләрдән куркабызмы, юкмы? Менә без бит, мәсәлән, ни өчен монда, мәсәлән, без намазга җыелдык? Без намазга җыелдык, ни өчен? Намаз укырга. Ә бит гомумән алганда кешеләр мәчеткә киләләр намаз өчен. Без бит җыелмыйбыз бергә, мәсәлән, мәчеткә утырып ураза тотырга. Юк бит, авыз ачырга. Аннан кадәр, анарга кадәр без намаз укыйбыз барыбер. Ничек булса да без баштан җыенабыз намазны укырга, аннарысын башка гамәлләрне кылырга бит. Ләкин төп максатыбыз ул намазларны үткәрү мәчеттә. Шул ук мәсәлән, вакытта карасак, хәзерге хәл буенча, хәзерге хәл буенча, ул пандемия вакыты әле бара. Без әле монда утырсак һәм теге знакомыйлардан, таныш кешеләрдән беркем дә авырмаган булса, шундый теге ковид юк дип, корона юк дип йөрүчеләр бар инде. Ну, шулай әйтсәң дә, теге битеңне капласаң да, күзләреңне капласаң да, шул проблема кала бит барыбер. Шуңа күрә кешеләр нитәләр, сакланалар. Монда бит әйтеп була, Гомәр радиаллаһу анһуның мисалы китерергә була. Ул да булса, сез хәтерлисез ки, Гомәр радиаллаһу анһу Шәмгә бер вакытта чыккан иде сәхабәләр белән. Шәмгә бар, барганда шул юлда алгыра кешеләр очраштылар, әйттеләр, Шамга кермәгез ди, анда ваба, чир чыккан ди, чума чыккан. Шуңа күрә Гомәр радиаллаһу анһу киңәшләшеп сәхабәләре белән әйтте, әйдәгез кайтабыз ди. Анда кермибез. Шуңа шул вакытта Абу Убайда, ул бик яхшы танылган бер сахабә, теге шелтәләп әйтә Гомәргә: "Я әмирәл мөминин, и мөминнәрнең әмире, син Аллаһның тәкъдиреннән качасыңмы ди? Менә шундый егетләребез бар бит. Нәрсә булса да булсын, барыбер бергә укыйк. Теге дистанцияне сакламыйча, битлек кимичә, перчатка кимичә, шундый бар бит, бар. Менә Убайда, Абу Убайда да шулай ук Гомәр радиаллаһу анһуга әйтте, син нәрсә, әмирул мөминин, Аллаһның тәкъдиреннән качасыңмы? Пәйгамбәребез түгел, Гомәр радиаллаһу анһу нәрсә әйтте? Ул әйтте, әйе, ди. Без Аллаһның тәкъдиреннән икенче Аллаһның тәкъдиренә качабыз, ди. Димәк, син нәрсә, син яшисе килсә икән, сакланмыйча, бәлки сиңа эләгер, бәлки эләкмәс. Ләкин процентлар күбрәк, әй бит эләгүнең. Ә ике, инде икән син сакланасың, нитәсең, маска киеп, социаль дистанцияне нитеп, саклап, бәлки эләкмәс тә, процентлар эләгүнең әзәя. Шуңа күрә без инде, мәсәлән, әйтәбез, әгәр без намаз өчен җыенабыз, безгә күбрәк кешене сыйдырырга кирәк мәчеткә. Ну, бөтен шартларына туры килсә, без бер максимум бер 100 кеше мәчеткә керә ала. Башкалар инде безнең кая кала? Йортта инде, анда укыйлар. Яисә безнең икенче юлыбыз бар. Без бөтенебез бергә монда җыелып, матур хәлдә бергә намаз укыбыз. Нидә? Һавада. Ә бит, ачык һавада. Ләкин шул ук вакытта инде барыбер теге халык арасында йөрисең бит. Кешеләр төрле. Кемдер әйтә, туктагыз, миңа намазлык кирәк дип, миңа тегесе кирәк. Намазлыклар бар, аны әзерләп була инде. Икенче ел пандемия нәрсәсе бара инде, әй бит. Аны бит инде өйрәнеп була. Һәрвакыт үзенең белән намазлыгың булсын. Намазлыгың булмасын, курткада укы. Курткада булмаса, менә нидә укы? Үләндә укы. Менә без нитәбез? Сахабәләрнең тормышларына теге шаккатабыз. Менә беренче мәчетне карасак, Мәдинәдә, Мәдинәтул Мунавварада беренче мәчет ул нинди иде? Аның теге юк иде монда, паласлар юк иде, мраморный идән юк иде. Бер нәрсәсе юк иде. Ком. Шул комда укый иделәр сахабәләр. Яңгыр яуса, анда саз чыга иде. Димәк, пәйгамбәребезнең шунда шундый хәдисләр бар. Теге Ләйләтул Кадрда яңгыр яуды ди, бөтен без пычрандык ди. Пәйгамбәребезнең теге шул сазга башын иеп, сәҗдә кыла иде. Димәк, пычранасың. Әй бит, ләкин син гыйбадәтне кыласың. Пычранасың, но гыйбадәтне кыласың. Инде ул сахабәләр, алар киемнәре күпме булды? Бездә бит әйтсәк, бер биш кием булса, ике костюм булса, тагын алырга кирәк. Безгә җитми. Бер нәрсә киергә юк. Шулай әйтәбез. Сәхабәләрнең хәлләре анда бөтенләй башка иде. Аларның бер кием булса, уже яхшы. Менә аның теге ниләре кәфенлек тә юк иде. Кемдер үлсә, кәфенлекне сатып мәчеткә барып булмый иде. Менә шул ук киемдә аларны җирли иделәр. Кемнедер анда башны каплаганда аяклары ачыла иде, кемнең аякларын каплыйсың, башы ачыла иде, менә шундый. Аларның бүтән киеме юк иде. Безнең хәзер киемебез бездә бик күмеп була шулай ук, бөтенләй. Ләкин без нитәбез, хәзер мин анда барсам, штаннарын юешләнә, пычрана, нитә. Киресенчә, менә инде хәзерге вакытта менә син намазны укыйсың бит штаннарда, ул бераз пычрана, ул синең иң хәерле штаның була. Күлмәгең пычранса, ул синең иң хәерле күлмәгең була. Аяклар нитсә, юешләнсә, носкилар пычранса, иң яхшы синең киемең булды бу. Димәк, монда нитәргә кирәк? Алар сазда укыйлар, без монда яхшы лужайкада укыйбыз. Аллага шөкер дип әйтергә кирәк. Ә инде барыбер теге нитәргә кирәк. Эшне эшлисез икән, карарга кирәк. Мин кем өчен шул эшлине, шул эшне эшлим? Шул гамәлне ни өчен кылам? Аллаһ ризалыгы өчен. Шуңа күрә менә без дә җомга алдында собрание үткәрәбез. Ничек яхшырак була, ничек кешеләрне күбрәк кертергә була. Бүген яңгыр буламы, юкмы? Дога кылып торабыз, яңгыр булмасын дип, бөтенебез монда сыябыз дип, шул һавада укырга Аллаһ Тәгалә насыйп итсә дип, шундый ниятләребез. Ә инде ник без мәчеттә укыймыбыз, ник нитәбез? Анда бөтенебез сыймыйбыз, беренчедән. Икенчедән, сакланырга кирәк. Барыбер инде сез беләсез, әй бит, бөтен мәчетләрдә саклану чараларын сакламыйлар инде бит. Ләкин безнең теге җаваплык ягыннан әйтәбез, юк, сакланырга кирәк. Мин шәхсән үзем беләм, бөтен мәчетләрдә ул тыгыз хәлдә дә укыйлар. Аллаһ Тәгалә кабул итсен. Ләкин без теге кешеләрнең авыруларга сәбәпче булмасак дип нитәбез. Аннары соң безгә сүз әйтмәсеннәр. Ник икән син хәзрәт, син белдең, ник син безгә әйтмәдең социаль дистанцияне якларга, мин авырадым, яисә минем кардәшем авырады, үлде дә. Ул бит сиңа шулай аннары әйтә. Ул әйтми бит. Әйтсәң дә, мин бит сине тыңладым. Ә нәрсәгә мине тыңларга? Шундый да ниләр бар. Әй бит. Шуңа күрә без Аллаһны тыңлыйк. Әгәр сине шелтәләр икән, ләкин син шул ук вакытта бөтен белемеңә нигезләнеп Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен эшләсәң эшләрне, сакласаң аларның теге кәефләрен, здоровье, исәнлеген әйтсәк, менә шул вакытта кем дә сиңа шелтә белдермәсен, Ул үзен яктан карый, ә безгә күбрәк кешеләргә карата саклану чараларны сакларга кирәк. Һәм дә онытмаска, менә хәзерге вакытта бит кешедә шулай ук үләләр, күбрәк тә үләләр. Димәк, җәмәгать, әгәр инде ниндидер таләпләр бар икән, аларны сакларга кирәк. Менә мусульманнар шул вакытта менә беренче урында булырга тиешләр. Без бит нитмибез инде, әйдәгез сату Аллаһка тәвәккәл итеп, бөтен саклану чараларын ташлыйк, бөтен ниләр мөселманнарны заражать иттек, күбесе кемдер үлә, кемдер үлми, ул Аллаһның тәкъдире. Ләкин шул ук вакытта нәрсә без мөселманнарның теге үлүенә бер сәбәпче булабызмы? Ярый, Аллаһ Тәгаләнең тәкъдире булса була, ләкин сакланырга кирәк. Без бер Аллаһның тәкъдиреннән икенче Аллаһның тәкъдиренә качырга тиешбез. Безнең башыбыз нәрсәгә бирелгән? وأقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر الجماعة المسلمين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم سميع الدعاء.